Рәсәй президенты фондының мәдәни инициативалар конкурсында грантка өлгәшкән шоу проекттың яңы мизгелендә республикабызның төрле кала һәм районнарынан һиккәнгә якын катнашучы үз көсөн һынап караны. Остаздар Светлана Утеева, Тахир Асадуллин, Зилия Бахтиева, Екатерина Ямщикова улар араһыннан иң-иңдәрде финалга һайлап алу еңелдән булманы. Хукыр тыңлаудар, вокал батл, ярым финал баштан көсөргәнчле булды. Шулай итеп, бәйгенең төп шартын тәвәл үтәп, Өфө кызы Таисия Тимербаева еңүгә өлгәште. Где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый олень. 19 яшьлек Таисия вокал менән бәләкәй сактан шөгыльләнә. Сочила үткән халыкара конкурста гран-при яулаган. Дизайнерга укып йөрһә лә, йырдан бер вакытта ла айырылмай. Уның остазы Тахир Асадуллин шоу проектта беренче тапкыр эшләй һәм киләсәктә даими остаз булырга ла теләй. Бәйгечләр араһында көчле тавышлылар күп булуга хуклана. Командаһы менән сикез горурлана һәм уларга бүләктәр дә йәлләмәгән. Финалга сыгучылар менән бергәләп тә йыр әзерләгәннәр. Сақырғаныңыз үшін зур рахмет. Менің участниктарымнан бик шатмын, һәм дә инде бик ихлас күңелдән кешеләр, һәм дә инде талантлары бик күп, тавыштары бар. Әлбәттә, кемдер үтмәне, кемдер үтә, был конкурс бит, шулай бит. Әмма ләкин без бар конкурсанттар менән әлбәттә киләсәктә эшләячәк бит. Йырдар артыннан, клиптар артыннан, һәм дә инде минең теләгем улар Башкортстан кимәлендә, Россия кимәлендә, һәм дә инде бөтен ил кимәлендә улар әлбәттә йондызлар булыр дип ышанам. Яңы мизгелдең тагы бер яңы остазы Екатерина Ямщикованың инде күптән үз кешегә әйләнгән Светлана Утееваның командалары тамашачыларга сагу сыгыштар тәкъдим итте. Екатеринаның вокалистлары квартет менән йырлап, проектта һәм музыкага һөюдәрен белдерде. Якташ йырсы Зилия Бахтиева ла проектта остаз буларак тәүгә катнаша. Ул Урал аръягы тавышы гимнына һүзләрен дә, музыканы ла үзе иҗат иткән. Сарала беренче тапкыр катнашһа ла, уны барыһы ла охшатты һәм ысымыз тавыш бирүдә мизгелдең һөю яулаган остазы исеменә лаек булды. Мин бик шатмын был конкурста. Беренче тапкыр катнашып, ушундай лучший наставник дигән титулды алуыма ысынлап та зур рәхмәт әйтәм килә. Бүтән оештыручыларга, бүтән минең өчен тавыш биргән һәрбер тамашасыга. Әлбәттә, без дүртебез дә был титулга лаекбыз һәм әлбәттә мин барлык наставникларга ла ошо титулды бирер идем. Әмма ләкин үземә килгәндә бик куанычлы булды. Рәхмәт зур итеп. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Көмешколов, Любовь Карпова, яңлыктар өчен.